Спартакиадада быйыл 18 авыл җирлеге һәм 25 оешма предприятие катнаша. Оешмаларның күпчелеге берләшеп чыгыш ясый. Шул сәбәпле оешма предприятиеләр арасында командалар саны 8. Спартакиадага без ел сайын көтеп алабыз инде аны. Бик матур әзерләнәбез, җегетләр көтеп тора инде. Безне борчып торалар, әйдәгез, Исатабый менә файтабыз, тегеләйтәбез. Командалар әзер. Бүген инде без беренче килеп җиттек монда. Бадминтонга бүген иртәгә ул көрәшенә әзерләндек. Бу пандемия сәбәпчә бу кичектирелеп торылды. Шуңа карамастан без инде авыл җирлегендә бүген җыелып төштек. Авыл җирлегенә килгәндә, Туйгылда авыл җирлегендә без спортка бик диппән киткән, көрәш, волейбол. Бүген дә инде без менә бу команда белән җыелып төштек. Әйбәт кенә ярышлар карарга дип, катнашырга дип, җиңәргә дип төштек. Бик үзем ул вид спортына бик нык яратам. Үзем инде лично 6-7 ел шөгыльләнәм кул көрәше белән, профессиональ уровеньда. Шуңа да бүгенге көндә бөтен кешегә дә уңышлар телисем килә. Теге җиңел генә вид спорты булса да травмалар бик күп була. Барыбызга да яхшы ярышлар, достойный соперниклар телим. Командалар быел 7 спорт төрендә көч сынаша. 5-6 март көннәрендә бадминтон һәм кул көрәше буенча ярышлар үтте. Ярышлар киеренке барды. Нәтиҗәдә оешма предприятиеләр арасында беренчелекне район үзәгендәге мәктәпләр командасы алды. Икенче урынга Август Мөслимагра фирмасы белән икмәк киптерү предприятиесенең берләштерелгән командасы чыкты. Район советы һәм башкарма комитеты командасы 3нче урында калды. Авыл җирлекләре арасында Вәрәшбаш авыл җирлеге командасына тиңнәр булмады. Яңавыл авыл җирлеге 2нче, Мәлләтамак авыл җирлеге 3нче урынны алды. Халык сорауы негезендә быел Спартакиада уздырырга булдык. Республикага хат яздык, санпин таләпләрен үтеп, безгә Спартакиада уздырырга дигән рөхсәт бирелде. Атна сайын суббота-воскресенье бары, һәм инде 26 март көнне тәмамлана. Без бүген Спартакиаданы ачу тантанасына килгән идек. Һәм безне бадминтонны судья итәргә чакырдылар. 6 ел йөрим бадминтонга. Шуннан соң бүтән спортка кермәдем. Шуннан бирле бадминтон эше инде. Ярышларда җиңгәнегез дә бар. Спартакиада 26 мартка кадәр дәвам итәчәк. Бу атнада йөзү һәм биатлон ярышлары уза. 19 мартта көрәш һәм канат тарту буенча ярышлар оештырыла. 20 мартта хатын-кызлар, 26 мартта ир-атлар арасында волейбол ярышы үткәрелә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.